Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева, исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Юлсыз урам. Түбән Мактама бистәсе халкы җимерек юл эслеген хәл итү турында фикер алышты. Дорога пришла в негодность, машины практически двигаются на первой скорости. Хөнәри бәйге. Әлмәттә ел тәрбиячесе конкурсының муниципаль этабы тәмамланды. Көндә шул яшь балаларның көлүләрен күреп, аларның шатланганнарын күреп, әлбәттә инде утырып бераз җылап та аласың, ләкин булар барысы да эшләнелә торган, үтә торган вакыйгалар. Киберспорт ярышлары. 3-нче Татнефть Фиджитал уеннарында 170 команда көч сынашты. Я думаю, это будет очень увлекательно и познавательно для всех. Түбән Мактамада 4-нче ял көннәре рәттән гражданнар җыелышлары уза. Анда гражданнарны борчыган мәсьәләләр буенча фикер алышына. Чираттагысы Түбән Мактама экологик бистәсендә яшәүчеләр катнашында узды. Алар үзләренең яшәү урыннарының төп проблемасын шишу өчен җыелды. Бу Мишәрипов урамы буйлап үткәрелгән юл. Тулырак мәгълүмат Алсу Әхмәтҗанова материалында. Җирле халык өчен бу көтеп алынган чара. Алар Түбән Мактама бистәсе башлыгы белән турыдан-туры сөйләшеп, хәл ителмәгән проблемаларына ачыклык кертергә тырышты. Аларны борчыган төп сорау Мишәрипов урамын кайчан тәртипкә китерәчәкләр. Чөнки бу юл башка урамнарны тоташтыручы төп юл. Соңгы елларда монда тирән-тирән чокырлар барлыкка килгән. Бу уңайсызлык тудырып кына калмый, машина йөртүчеләр һәм җәяүлеләр өчен куркыныч хәлләр дә тудыра ди халык. Дорога пришла в негодность, машины практически двигаются на первой скорости. Бүген юл яраксыз, машиналар беренче тизлектә генә хәрәкәт итәләр. Балаларга да мәктәп автобусына кадәр йөрүе авыр. Менә без барлык яшәүчеләр исеменнән бу проблемага игътибар итүне, бу юлны норматив хәлгә китерүне сорыйбыз. Хотим лица всех жителей добиться, чтобы обратили внимание на эту проблему, привели эту дорогу в нормативное состояние. Авыл башлыгы Вячеслав Сенин очрашуда халыкның барлык сорауларына җавап бирергә тырышты. Бөтен өмет үзара салым җыю программасында ди ул. Чөнки мондый хәлдәге урамнар бистәдә җитәрлек. Узган ел үзара салым җыю 71% тәшкил иткән булса, бу ел ул күбрәк процентка өметләнә. Халыкны әлеге программада актив катнашырга ди. В программе самообложения все средства. Үзара салым җыю программасы буенча сез биргән һәрбер сумга Татарстан Республикасы Президенты программасы буенча тагын 4 сум өстәлә. Бу безнең җирлекне төзекләндерүгә зур ярдәм. Һәм халыкның ел саен акчаларын тапшыруда актив катнашуы бары сөендерә генә. Процент соотношения сдачи финансовых средств и участия в самообложении увеличивается. Шулай ук Түбән Мактама башлыгы Вячеслав Сенин очрашуда әлеге урамга таш җәю 2027 елга планлаштырылган дип әйтте. Таш җәю проблеманы тулаем шишмәсә дә юлны капиталь ремонтлаганчы түзәргә тиеш дип өстәде ул башлыгы. Алсу Әхмәтҗанова, Вадим Тарасов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. 5 ел дәвамында Шевченко урамы 3 адресы буенча урнашкан йортта көндәлек ремонт эшләре 2 миллион сумга якын булган суммага башкарылган. Бу ел исә ниһаять шушы йортта капиталь ремонт башкарылган. Агымдагы елда 18 миллион сумнан артык бәягә әлеге эшләр буенча масштаблы проект гамәлгә ашырылды. Аның кысаларында бинаның фасады ремонтлана. Йорт эчендәге җылылык белән тәкъмин итүнең инженерлык системаларын алыштыру һәм модернизацияләү, йорт эчендәге инженерлык системаларын яңарту эшләре башкарыла. Моннан тыш безнең Ишевалда республика программасы нигезендә квартал эчендәге юллар төзекләндерелә. Заманча яктырту, уен һәм спорт җиһазлары, урналар, эскәмияләр, шулай ук кер киптерү мәйданчыклары куела. Бүген ел тәрбиячесе республика һөнәри бәйгесенең муниципаль этабы тәмамланды. Иҗади атмосфера, катнашучыларның дулкынлануы һәм әлбәттә бәяләп бетергесез тәҗрибә, булар барысы да шәһәр тормышындагы якты вакыйганың бер өлеше булды.
Рәхим итегез, һәрберегез бер башлаткыч кына килеп басып, андагы рәсемнәрне карап, аның темасына игътибар итеп, кирәкле дөрес 2 рәсемне ябештырып куярга кирәк була. Быел мактаулы исем өчен үз эшенең чын профессионаллары көрәште. Алар арасында Бәләкәч беренче балалар бакчасы тәрбиячесе Гүзәл Шакирова чыгышы аеруча игътибарга лаек. 2019 елдан бирле эшләүче тәрбияче мондый масштаблы бәйгедә беренче тапкыр катнаша. Бала тәрбияче кеше. Ул бер вакытта да картаймый дип уйлыйм мин. Көндә шул яшь балаларның көлүләрен күреп, аларның шатланганнарын күреп, әлбәттә инде утырып бераз җылап та аласың, ләкин булар барысы да эшләнелә торган, үтә торган вакыйгалар. Бәйгенең беренче этабында балалар белән «Мин патриот» темасына белем бирү эшчәнлеген күрсәтсә, бу юлы ул ата-аналар өчен эстетик тәрбия темасына үткәрелгән чарасын тәкъдим итте. Ал белән бергә музыка уйнатуларын ясау, ул инде бергә командада эшләү дигән сүз. Ел тәрбиячесе конкурсы һөнәри үсеш өчен көчле стимул һәм педагоглар арасында тәҗрибә уртаклашу өчен уникаль мәйданчык. Ел саен ул Әлмәт муниципаль районы мәгариф идарәсе тарафыннан Гомум Россия мәгариф профсоюзының Әлмәт территориаль оешмасы белән берлектә үткәрелә. Төп максаты инновацион алымнарны ачыклау һәм аларга ярдәм итү, тәрбиячеләрнең иҗади инициативасын үстерү һәм осталыгын арттыру. Бәйге нәтиҗәләре буенча тәрбия һәм белем бирүнең туган теле булган төркем тәрбиячесе номинациясендә җиңүче дипломы Гүзәл Шакирова алса, муниципаль этапта җиңүчеләр булып 50-нче Ләйсән балалар үсеше үзәге тәрбиячесе Маргарита Смирнова һәм Балачак планетасы 2нче балалар бакчасы тәрбиячесе Галина Исаева танылды. Алар ел тәрбиячесе республика һөнәри конкурсының зона этабында Әлмәт районын тәкъдим итәчәк. Білім дөньясына бірінші адымнар. Әлмәт Адымнар гимназиясендә бірінші сыйныф укучыларын багышлау чарасы узды. 3нче һәм 4нче сыйныфларның актив укучылары Юхиди сафына керделәр. Бүген бәйрәм генә түгел, рәсми рәвештә Адымнар гаиләсенә кергән дистәләгән яшь әлмәтлеләр өчен мөһим адым булды. Наша гимназия Адымнар в этом году приняла 165 учеников. Безнең гимназия быел беренче сыйныфка 165 укучы кабул итте. Бу 5 беренче сыйныф. Бүген аларның барысына да гимназист исеме бирелде. Быел без анда яшь җәяүлеләргә багышлау чарасында өстәргә булдык. Бу балаларга үз тормышы, юллардагы тәртибе өчен күбрәк җаваплылык өсти. Больше ответственности за свою жизнь, за свое поведение на дорогах. Аннары укучылар алдында дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре һәм юл хәрәкәте иминлеге буенча профилактика бүлеге вәкилләре чыгыш ясады. Алар үз чиратында 3нче һәм 4нче сыйныф укучыларына яшь юл хәрәкәте инспектор таныклыкларын һәм яктырту элементларын тапшырдылар. Чара кысаларында балаларга ЮИД таныклыгы ул чын документ. Юл хәрәкәтендә катнашучыларга үрнәк булырга, кагыйдәләрне үтәргә һәм аварияларны профилактикалауда актив катнашырга мәҗбүр итә, дип аңлаттылар. Помогать тем, кто мало знает о том, что как переходить, пешеходный переход, помогать первоклассникам, чтобы они правильно все переходили, если будут одни без родителей. Бәйрәм ахырында гимназистлар тантаналы онт бирделәр. Адымнарда гимназистларны багышлау чарасы ул матур традиция генә түгел, көчле шәхес формалаштыру, үз мәдәниятен һәм телен хөрмәт итү, шулай камиллеккә омтылу өчен көчле этәргеч. Я учусь в гимназии Адымнар 3-й месяц. Мне больше всего нравится урок математики. А я чтобы дома не делать уроки, в школе делаю. Алсу Ахмаджанова, Алия Маратова, Яңалкар вакыты Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт иҗтимагый үзәгендә Әлмәт милли мәдәни үзәгенең симфоник оркестры концерты узды. Музыкальное откровение, музыкаль ачыш исемле программа Татнефть Music Art проекты кысаларында мөмкин булды. Әлмәт камера симфоник оркестры 1994 елда Әлмәт музыка училищесі базасында оештырылган. 1997 елдан башлап милли мәдәни үзәк составында эшли башлаган. Аның составында Әлмәт музыка көллияте һәм музыка мәктәпләре укытучылары һәм укучылары. Еллар дәвамында оркестр коллективы Татарстанда музыкаль культура һәм башкару үсешенә зур өлеш кертә. Репертуарында Бах, Вивальди, Гендель, Моцарт, Штраус, Чайковский, Шостакович, Свиридов, Щедрин классик әсәрләреннән тыш замандашларыбыз композицияләре дә. Соңгы 5 елда оркестр тарафыннан тематик концертлар әзерләнә. Шуларның икесе Татнефть Music Art проекты кысаларында тәкъдим ителде.
19 ел дәвамында коллектив белән Фатыйма Хаснетдинова җитәкчелек итә. 2016 елдан Юлия Страхова. В полнейшем восхищении, конечно. Мы надеемся, что получится когда-то еще повторить. Без бик сокланабыз, шунда концертны тагын кабатлап булыр дип өметләнәбез. Бу залда уйнавы бик рәхәт. Татнефть Music Art программасында без инде икенче кабат чыгыш ясыйбыз. Здесь это уже второе наше участие в проекте Татнефть Music Art. Музыкальное откровение исемле программа касаларында Жорж Бизе, Карл Дженкинс, Ханс Циммер, Монти Рөстәм Яхин, Шарль Азнавур, Алексей Рыбников көйләр яңгырады. Солистлар Светлана Малюткина һәм Анастасия Лукова башкаруында җырлар кичәнең аерым бизәге булды. Нам очень нравятся такие мероприятия. Это шикарно, когда Татнефть дают такую возможность. Безгә мондый чаралар бик ошый, эштән соң килеп ял итәргә, искиткеч көйләр тыңларга, искиткеч башкаручыларны ишетергә. Татнефть безгә шуны мөмкинлекләр бирә. Рәхмәт бик зур. Такой релакс незабываемый. Спасибо огромное. Спасибо. Очень приятно, что вообще у нас есть такие... Бездә мондый чаралар, мондый артистлар тавышларны булуын белү бик рәхәт, соклангыч. Такие голоса чудесные, вообще просто я в восторге. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ул болашактан рәссам булырга хыяллана. Картиналар ясыйм дип крестьянка работница журналларыннан матур рәсемнәр, открыткалар җыя. Сүз Татарстан Республикасы рәссамнар берлеге әгъзасы Лариса Булюхина турында. Аның шәхси күргәзмәсе Бөгелмәнең татар мәдәнияте үзәгендә ачылды. Тулырак алдагы материалда. Лариса Булюхинага картиналар, бигрәк тә этюдлар язу, табигатьтә булу бик ошый. Ул иҗатка балачактан ук гашык. Мәктәптә үк редколлегиядә була, стена газетлары ясый, спорт секторы өчен җавап бирә. Шул эшләре өчен даими рәвештә грамоталар алып тора. Мәктәпне тәмамлагач, фарфор рәсеме буенча училищега укырга керә. Аннары кошчылык фабрикасында рәссам бизәүче булып эшли. Соңыннан хыялын ташлап төзүче булып китә. Әмма 30 еллык эштән соң яңадан иҗат эшенә кайта. Она родилась и выросла в Бугульме. Ул Бөгелмәдә туган, Казанда яши. Лариса Кузьминичны безнең чакыруга җавап бирде һәм без күргәзмәне әниләр көне алдыннан ачарга булдык. Рәссамның картиналарында пейзажлар, натюрмортлар, этюдлар бар. Барысы да диярлек май һәм акрил краскалары белән ясалган. Это такая сугубо личная. Бу бары тик шәхси күргәзмә, тематика һәм техника буенча да. Барысы да индивидуаль яктан бик яхшы. Мне очень понравилось. Миңа күргәзмә бик ошады. Монда чәчәкләр күп. Чәчәкләр белән мин үз тормышымны бәйләргә телим. Киләчәктә ландшафт дизайнеры булачакмын. Үз офыкларын һәм үз мөмкинлекләрен киңәйтеп, Лариса Булюхина әлеге көндә дә рәсем төшерергә өйрәнә һәм башкаларны да өйрәтә. Ул Казандагы грузинская храмында Осинки якшәмбе мәктәбендә дәресләрен алып бара. Я увлеченный человек. Мин мавыгучан кешем. Рәсем ясау минем өчен җан ризыгым. Мин рәсем сәнгатендә янә үземне таптым. Балачактагы кебек. Зарубина открыткаларын коллекционировать итә идем. Рәссам Рафаэльга соклана идем. Аның эшләре белән рухландым. Рәсем сәнгате минем өчен чын тормышым ул. Самовар янында дип аталган күргәзмә татар мәдәният үзәгендә гыйнвар азагына кадәр эшләячәк. Айсылу Миңнебаева, Ямьяхин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. 26 октябрьдән 16 ноябрьгә кадәр Әлмәтнең төрле спорт мәйданчыкларында 3-нче Татнефть Digital уеннары узды. Бүләк фонды 1 миллион сум тәшкил итте һәм быел аның өчен Татарстан районнары һәм шәһәрләреннән 170 команда көч сынашты. 3-нче Татнефть Digital уеннары октябрь азагында старт алган иде. Шушы арада яшь категорияләре буенча спорт, футбол һәм баскетбол буенча ярышлар узды һәм менә уеннар үзенең финал өлешенә дә килеп җитте. Наследие России, Россия мирасы исем астында берләшкән Әлмәт егетләре дуслар, балачактан хоккей уйный һәм хәзердә яраткан шөгыльләрен дәвам итәләр. Мы играем в первом дивизионе рабочей хоккейной лиги под командой «Ракета» и увлекаемся только хоккеем. Я думаю, во всех планах важно развивать свою моторику руками и также перенести это все на лед. Я думаю, это будет очень увлекательно и познавательно для всех. Татнефть Digital уеннары киберспорт һәм традицион спорт дисциплиналарын берләштерүче заманча спорт фестивале. Турнир Россия Федерациясе спорт министрлыгының рәсми кагыйдәләре буенча үткәрелә һәм сәламәт яшәү рәвешен популярлаштыруга, масса күләм спортны үстерүгә һәм инновацион технологияләрне кертүгә юнәлдерелгән. Неделю назад, 8-9 ноября, мы проводили
самые масштабные дисциплины – это футбол и баскетбол. Они самые популярные, соответственно, там и количество участников очень большое было. Узган атнада иң масштаблы уеннар буенча ярышлар узды. Бу футбол һәм баскетбол. Аның нәтиҗәсендә 4 команда финалга чыкты. Әзерлек дәрәҗәләре һәркемнең төрлечә. Кемнәрнең хәзерләнә, икенчеләре тәҗрибәләренә таянып җиңәренә ышана. Но если прям вот подходить детально, то каждая команда, у них свой подход. Кто-то готовился, кто-то не особо, просто думает, что сможет выехать на своих качествах, которые уже у них есть. Бүләк фондан быел 170 команда арасында уйнап җиңүчеләр бүлеште. Хоккей, баскетбол, футбол, фиджитал уеннарында төрле яшь категорияләрендә лидерларны бүләкләү тантанасы Югары нефть мәктәбе спорт залында үтте. Уенның финал өлешендә быел әлеге ярышлар кысаларында Just Dance приставкадагы бию уенында кертеп карарга булганнар. Монысы инде тамашачылар һәм катнашучыларны берләштерү өчен ди оештыручылар. Җиңүчеләргә медальләр, дипломнар, әлбәттә акчалата сертификатлар тапшырылды. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінге шулар иде. Мин Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Булат Усманов сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.